Хайрли кич, бүгін 14 июль жұмға, тағын бір іш отнасы шының білен тәмамланып келе. Эфирді Татарстан хабарлары, студияда Фәнис Камалышли. Бүгінгі шығарылышының түп темалары. Көлібіз көзге көрініп кебе. Сейчас там вот видно только одна трава, как будто. Түбенкам районы холқын подборны көлінің сойығуы біршим. Мұның сәбеплері Рәния Абдрахманова материалында. Әлмәтті бүгін нефтшілер саммиті башланды. Татарстанның қора алтын шығару тормаған менде келешек күті. Импортын алмаштыру бұрышылары ренжек тұрмыш қоршырла. Бұлар тұрында Фәйрүзе Мәжитова. Тіліне де, милетіне де соқылайлар. Балар көзілігімен қарағанда, мұна бұл проект, ең ұтышылы проектларының бірісі. Шоянтывы Балашақ жыры проектінің шираттағы сезонына нәтижелер ясады. Балашақ жыры нендей болырға тиеш? Бұл хақта Елгиш Шакуров. Түбенкама районы халқы подборная көлі юққа шыға деп шоң суға маңа қадар тереңлігі бірнеше метр болған, қазір есе жаяу атлап шығарлық. Бұл Түбенкама районындағы ең матур көлдерінің бірісі ол Нора Турманы янында орнашқан. Қазір бірнеше ай дауамында енді сойыға әбит мында қызыл китапқа кіртілген құшылар да өсімліклер де өскен бола. Қазір оларға юққа шығу қорқынышы яғни. Подборная көлі турында Рәния Абдрахманова материалы. Да мангал вот до сих пор вода стоял. Хазір су ярдан бірнеше дистиметр ярақлықта. Подборная көлі үш ой ішінде сойықты Ринат Юнысов. Ол береде 4 йылылық ерт алған бұла. Матур табиғаттен яқындағына сулық болуын шатқан. Такой красота озеро они потеряли. Шундай матур көліне оғалттық. Мында қуақлар көрінмейді айды. Олар су ішінде отырды. Кішілер балық тұтты. Береде қора балық, шуртан, олабуға көп болған қызыл китапқа кіртілген түн бұйықлар өсе. Су қындызы шілен, шәулеген сандуғашлар елешкен бола. Бақшаларға себе тұрған суны да шушыннан алғанлар. Көл сайыға башлағаш су суырту тұрбаларын 50 метрға ұзынайтырға тұры келді деп ақшашылар. Ежедневно уменьшается на 5 сантиметров. Көлінің суы күн сайын 5 сантиметрға кеме. Біздің есеплеулер бойынша көп дегенде тағын бір 10 күнге жетерлік су қалды. Бұл бетінде зор фажиға көліні жоғалтабыз. Ленар Гараев өзі көлінің кебуін хауа тұрышынан көрем. Шулық уақытта тағын бір себепін атай. Шәһәрнің юынтық суларыны шестарту коллекторы суы мұнда ағып түшә деп саны ел. Ол бақшаларыны баса, оннан туфрақ хәм шөп білен бірге көлге аға, хәм түпке отыра. Көліне туындырушы шешмелеріні қаплайды. Тысячи кубов песка и онда бит миңләгән кубометр ҡым аны нишектер жиырға шығарырға керәктер инде. Мин бу хаҡта 10 йыллыҡ уҡ әйткән идем. Мәсьәләне хәл итеүсе генә юҡ. Әммә шәһәр башҡарма комитетында олай дип санамыйлар. Жауаплы хеҙмәткәрләр сүзенә ҡарағанда баҡшашылар күлдән суны рөхсәтсез суырта. Ул шуңа сайыға диләр. Күлден су алу үшін мақсус рұқсат керек, оны Татарстанның экология министрлігі бере. Тек біздің райондағы біргіне бақшашылық шеркетінде де ондай документ йоқ. Болған ұшырақта да бақшашылар шеркеті жетекшілігі суыртыла тұрған суның көлемін көзетіп тұрға тиеш. Оны тиешісінен орттырмау мүхим. Татарстанның экология һәм табиғи байлықлар министрлігінде подборная көлінің сойығуын білелер. Мұның екі себебі болырға мүмкінділер. Түбенкама райондағы көлінің кебуі яуым түшімнер болмауы һәм юғары температура тұруына бәйле болырға мүмкін. Шулайық антропоген факторда ескерме түгел. Ғымымен алғанда бұйыл Иділ Шүлмен бассейнында су әз. Дәулет су реестрінден көрінгешіне подборная көлінен файдалану тұрында рұқсат йоқ. Ол документтан башқа аннан су алу тыйыла. Подборная көлі Шулман елғасының сул ярында Түбенкама милли паркы янында орнашқан. Аны Кама елғасы әлікігі оғым су елін өзгерткеннен сын барлыққа келген көл деп санылар. Білгішлер сөзіне қарағанда мынды көллерінің шығанағы негізде яуым чимнер. Шылай оқ жирасты сулары біленде тұлланырға мүмкіннер. Сулықлар білен ішлеуші білгішлерде күл кебінің себебін кіші факторы білен бейлей. Скорее всего, причина обмеления. Сойығуы күлден суны көплеп суырту білен бейледір мұғайын. Табиғи шиғанақлар күліне тұлландырып үлгіре олмай. Башқа себеплер де болырға мүмкін. Күл янында наратлық бар. Әдік ол тиреді автомобиль йолы түзілсе, мағашлар кесілсе, бұлар да суның кемеуін әкетіре ола. Білгішлер айтуынша проблеманы хәл етуінің жолы бір. Бақшаға су себу үшін башқа шиғанақлар табу. Күліне ісе сақлап қалу. Йонтық суларыны шестарту коллекторына келгенде оны 2024 жылда циклендерге жиналар. Түбенкама районынан Рәния Абдрахманова, Гүлнара Миңніханова, Александр Лихачев, Александр Халин, Ғаділ Миндубаев, Яңа ғасыр каналы.
Бокшачылар бик күтсе де, республикада яңғырлар барлық орында да яумады. Хәм мінә қазір қабат жейге жылы хава тұрыш айланып қойта, әлі кігіше шилді күтілме, әмі температура юғаррақ бұлашақ синоптиклар бұй оларға хава тұрышын иғлан етті. Олар 26 градусқа қадар жылық форазлы, бүкіннерді Татарстан түбен атмосфера босымын, Басыма йогынтысында болашақ шуңа көрә урыны белән қысқа вақытлы яңғыр яуы мөһим. Мөмкин келесі атна башында да хава торышы әлләне үзгәрмәйәчәк. Душәмбе һәм сишәмбедә температура 24-тән артмаячак. Бүген Казанда спорт дөньясы өчен тарихи вакыйга Россия белән Иранның хатын-кыз футбол җыелма командалары арасында иптәшләрчә уен үтте. Бу көндәшләрнең әле беренче мәртәбә очрашуы кубок медаль өчен ярышмасалар да әлеге уен тәҗрибә өчен кирәк, чөнки соңгы 2 елда безнең ил спортчылары халыкара уеннардан мәхрүм ителде. Матч Казанның Үзәк стадионында узды. Илдар Сафиуллин материалын карыйк. Башларында урап байланган яулык, үстләрендә озын җиңле кием, аякларда капланган. Ираннан килгән футболчы-кызлар уен кырына шәригать канунлары кушканча киенеп чыккан. Бу алар өчен спортта гадәти күренеш. Исемләре дә безнеңчә: Зөһра, Зәйнәп, Самирә, Хаҗар белән Фатима. Казанның Үзәк стадионында Россия һәм Иранның кызлар җыелма командалары иптәшләрчә уенда ярыша. Россияләр составында да бер татар кызы бар, Озынакай районыннан Алсу Абдуллина. Аңа бүген өметләр зурдан. Куна кызлары яулыктан булса да, спортчыларга тинаклык хас түгел. Уен башында ук Россия командасы ягына үтеп керделәр, тик туп капкадан читкә китте. Узакта үтми кыр хуҗалары җавап һөҗүме оештырып, Иран җыелма капкасына бер туп кертте. Ләкин җанатарлар синеп кычкырып та өлгерә алмый, хөкемдарлар голны исәпкә алмады, чөнки һөҗүм кагыйда буенча башкарылмаган. Бу әле уенның башыгына кызларның кискен уены зур ярышның финалын хәтерләтә. Гәрчә бу иптәшләрчә очрашу булса да. Һәм менә тагын бер гол. Монысын бөтен шартларына туры китереп, Азнакай районы кызы Алсу Абдуллина кертте. Милләттәшебез, якташыбыз Англиянең Челси клубы спортчысы. Бүген ул Россия җыелма составында. Бөтен тамашачы шатлыктан Алсу дип кычкыра. Атмосфера безумно приятная. Чувство удовлетворения и какое-то душевное спокойствие. Хатын-кыз булган җирдә эш югары дәрәҗәдә башкарыла. Спортта да бу искәрмә түгел икән. Менә әле беренче тайм гына төгәлләнде, ә инде 3 гол керттеләр. Футболда бу бик сирәк күренеш. Һәм тагын шунысы игътибарга лаек. Хатын-кыз спортчылар өчен көч-куәт биреп торган, монда да гүзәл затлар бик күп җыелган. Хатын-кызлар футболын карау өчен хәтта эштән сорап килгәннәр. Безнең хичерешләребез бик әйбәт, даже эштән эшләребезне ташлап, садикта балаларны тиз-тиз генә ашаттык та, шушында чаптык, бик яратып карыйбыз. Шын көшемнән көш биреп утырам. Мужикларны да карыйдыр, но булар бигрәк тә кызыклар, мондыйны караганыбыз юк. Эштән сорап килдек. Хатын-кызлар футболын беренче тапкыр карыйбыз. Гаиләләр белән килүчеләр дә бик хисап, балалар җитез кызларга карап футболга тартыла. Мин футболны бик яратам. Гаилә белән карыйбыз. Кызлар ничек уйнай? Апалар ничек уйнай? Тырышып. Тырышып. Без монда беренче тапкыр хатын-кызлар уенында балага да шуны күрсәтергә килдек. Ел дәвамында футболны күзәтеп барабыз. Без бик кызыксынабыз спорт белән, футбол төре белән. Балалар да буш вакытта әтисендә футбол уйнарга яраталар. Россия белән Иранның хатын-кызлар футбол җыелма командалары беренче мәртәбә очраша. Бүгенге шартларда мондый көч сынашулар тәҗрибә өчен бик тә мөһим. Иран командасы үзенчәлекле, тиз арада һөҗүмгә ташланучан, аңлашып уйныйлар. Тик бүген россияләр һәр яклап өстен чыкты. Һөҗүмдә дә, саклауда да аларга тиңнәр юк. Нәтиҗәдә безнекеләр 4-0 исәбе белән җиңү яулады. Казанда мондый ярышларны һәр чак шатланып каршы алалар. Килгән кунакларны милли киемдәге егет-кызлар татарча биеп сәламлый. Илдар Сафиуллин, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Иртәгә исә Казанда Россия Суперкубогы өчен футбол матчы үтәчәк. Акбарс Аренда Мәскәү ЦСКА-сы белән Санкт-Петербургның Зенит командалары очраша. Бүген көндез башкалада ЦСКА уенчыларын каршы алдылар. Мәскәү клубы футболчыларын Чәк-Чәк һәм Эпитуздан авыз иттерделәр. Кичен исә Казанга аларның көндәшләре Зенит уенчылары килде. Милли тәмтумнардан авыз иткәч, спортчылар иртәгә булачак матч алдыннан ял итәргә юл ала. Уен кичке 5-тә Акбарс Аренда башланачак. Башка темаларга бүген әлмәттә ел саен җәй уртасында уза торган нефть саммиты ачылды. Россиядә ягулык энергетикасы комплексын җәелдерү, тирә-юньне юнгә зыянны кимету, яш кадрларны республикада калдыру бу мәсьәләләр турында Рөстәм Миңнеханов катнашында узган пленар утырышта сөйләштеләр. Саммитның 20 еллык тарихы бар. Ул нефть чыгару һәм эшкәртү тармагын үстерергә ярдәм итә. Әлмәттән безнең репортаж. Ст
представлены наши приборы. Это что такое? Геофизические приборы. Нефть саммита йылда иң заманча технологиялар күргәзмәсеннән баштана. Галимнәр һәм җитештерүчеләрнең уртак проектлары белән Рөстәм Миңнехановны таныштыралар. Менә акыллы скважина. Ул нефть чыгара торган җайланмаларның төзеклеген күзәтеп торырга булыша. Проект разработки интеллектуальной системы поддержки принятия решений именно скважины на основе многопараметрического анализа и метода машинного обучения. Шулай ук республика рәисенә Татарстандагы югары уку йортларының нефть юнәлешендә яңа проектларын күрсәтәләр. Рөстәм Миңнеханов Әлмәт дәүләт нефть институты стенды янында тукталды. Студентлар белән аралашты. Активно вовлекаются студенты. Сам сез. Вообще нам с Африкой надо работать. Может быть, мы подумаем. Что-то такое представительство или это. Нефть темасына сөйлешу саммитның пленар сессиясында дәвам итә. Күн дәвамында торган тема Россиядәге ягулык энергетикасының комплексын җәелдерү. 2050 елга кадәр бу мөмкинлекләр турында сүз бара. Тирә-юньгә зыянны кимитү һәм ESG, ягъни бизнесның табигать һәм киләчәк буын өчен үзенә җаваплылык алуы турында сөйләштеләр. Рөстәм Миңнеханов әйтүенчә, 20 еллык тарихы булган нефть саммиты тормак үсеше өчен мөһим чара. Как будет строиться рынок сегодня? Есть разные суждения, но я уверен, что имея такую переработку, такую нефтехимию, ища в поисках новых направлений, в части новых материалов, новых технологий, республика будет конкурентна. Кайчандыр без нефть шығарушы түбек кіне болса, хазір нефтіні ішкертуші де. Республикада 36 миллион тонна қора алтын шығарыла, шуның 22 миллионы өзімізді ішкертілі. Шыны жетіштіру, нефть химиясы, хәм биотехник үнәлішлер үсіште. Шуңа көрі республикаға мінгілеген еш білгіш керектер Рүстәм Миңнеханов. Вот мы недавно встречались только по КамАЗу. Ближайшие 5 лет ему надо для тех задач, которые он себе ставит, ну, идет выбывание, то есть люди на пенсию уходят, где-то 20 тысяч человек. Если взять нефтяную отрасль, она очень высокотехнологичная. Нужны подготовленные кадры. Демек, республикаға білім беру үзәкләре керек. Түбән Камада Сибур белән берлектә нефть химиясе үзәге ойыштырыла. Яршаулыда КамАЗ ярдәме белән техник югары мәктәп. WorldSkills юнәлеше зур тәҗрибә биргән. 45 ресурс үзәге ачылган. Һәр кайсында предприятиеләр заказы буенча укыталар. Әйтик, Алабуга политех кадрларына махсус икътисади зона өчен әзерли. Наше будущее, наша конкурентность будет, насколько вот мы сумеем подготовить специалистов высшего там инженерного состава и специалистов, которые будут работать на производстве. Люди самые главные. Саммит белән бер мәйданда нефть, газ, халыкара яшьләр форумы үтә. Анда 240 яшь белгеч катнаша. Алар белән Рөстәм Миңнеханов очрашты һәм аларны борчыган мәсьәләләрне тыңлады. Әйтик, остазлык юнәлеше. Для меня мой наставник это Шаймиев Митивишевич. То, что мы вместе работали, значит, под его руководством. Ты даже в подсознании набираешь то, что делает твой наставник. Надо находить таких людей, у кого можно чему-то научиться. Рөстәм Миңнеханов әйтүенчә, яшьләргә уңайлы мохит кирәк. Шуңа алар шәһәрне сайлый. Ләкин эш базарында нәрсә тәкъдим итүне дә онытырга ярамый. Резе Мәҗитова, Рания Абдрахманова, Марат Хөсәйенов, Яңа Гасыр каналы. Рөстәм Миңнеханов Қазанда ВПРФ дәүләт корпорациясе рәисе Игорь Шувалов белән очрашты. Ул аңа республика алдындагы казанышлары өчен ордены медалін тапшырды. Җитәкчеләр Татарстандагы әлеге компания ярдәме белән тормышка ашырылучы проектлар турында сөйләште. Алар моно шәһәрләрдәге инфраструктурага кагыла, Иннополиста заманча ике технопарк төзелә, башка зур проектлар буенча да эшләр бара. Служу России, родному Татарстану. Спасибо. Тапшыруны без бергә дип аталган махсус сахифа белән дәвам итәбез. Анда без Донбасста яшәүче халыкның тормыш шартларын һәм аларга нинди сынаулар белән очрашырга туры килүен күрсәтәбез. Украина хәрбиләренең чираттагы кансызлыгын бүген беренче канал ачып салды. Бу кадрлардан күренгәнчә, ВСУ кешеләре бронялы техникадан төшеп, агачлар арасына яшеренә. Бу якын тирә миналар куелмаган бердәнбер юл була. Берничә минуттан анда машина килеүе күренә. Аның ян яктагы көзгеләренә ак тукыма да бәйләнгән. Димәк,
ішінде жирлі қолық, әмі Украина суғышшылар оларға ұташы. Оннан соң машинандан ирод білен қатын қызының мейтлерін шығаралар, жинеетлерін ешірір ішін машинана оғышлар орасына әтіп кірттілер, дей автор. Журналист қабар еткен ша, өлген кішілер қарби болмаған. Мақсус операция зонасында Донбас халқын йоқлау үшін күреш давам ете, шынки біз өзі біздікілеріне тошламайбыз. Исігізге түшіребіз, Донбас халқына ердәм итерге тілеушілер контракт бойынша хызметке йозылы ола келешу бір йыл хәм оннан да көбірек вақытқа түзіле хызмет итушілерге хәм ғойлелеріне оқшылата түлеуде қоралған. Туру урыны бойынша харби комиссариятқа мүрежиғат итерге мемкен контракт түзірге тілеушілер үшін 117 бірдәм телефон номерді ашли. Бүгін көрнекле шағыр хәм дәулет әшіліклесі Гавриил Державиннің туына 280 йыл, оның туған Йоғалойш районында йыл сайын шығырет бейрәмі оздырламында ол 10 йылдан артық ешеген. Бүгін район өзегінде шығырларын йоттан сүйледілер, тұрмыш юлын іске түшірділер, хайкеліне шешек салдылар. Шылай ол Державин есіміндегі премия лауреатларын иғлан еттілер. Юбилейға дейп Лойшта шағыр есімін юрткен музейін яңартқанлар. Лайыш шәһәренең үзәк паркамында Гавриил Державиннең туған көне уңайыннан тантаналы шара айыштырғаннар. Бәйрәмнең нәк менә бу якларда узуы ширақлыгына түгел, чөнки бөек рус шагыйре нәк менә Лайыш районының Сакуры авылында дөньяга килгән, үзенең шигырьләрендә бик еш кына туған ягының матурлыгын, аның кешеләрен искә ала. Я знаю, Казань, маяк твоей судьбе. А Волга, словно мать родная. Тирәюнге бүгін Державин шиғырләрі яңғырый. Мында оның ижатын яратушылар жиылған. Ел сайын шағырның хайкәлі янында оның есіміндегі премияны тапшыралар. Бұйыл оңа 8 кандидат дәғуа қылған. Пусть звучат его стихи, пусть звучат... Державиннің шиғырләрі ол язған одалар бір қойшанда ұнытылмасын еді. Ол рус әдәбиеті үсішіне зур үліш күрткен шәхіз. Шунды яқташыбыз білен біз ғырурланып ешейбіз. На развитие российской культуры и литературы. Державин премиясын бір елні язушыларға, ижады язмалары үшін, екінші елні юристларға шул үлкедегі фәни ізленулері үшін тапшыралар. Бұйылаңа Қазан Федерал университеті доценті Ойрат Бекбулатов лайық болды. Ол Қазан журналистикасының башланғышы хәм очерклары деген китап язған. Радость, гордость, наверное, да, тоже. Бұ дәрежәлі есімге лайық болуыма шотланам да, ғырланам да. Гавриил Державин үрнек шәхіз, ижад юлы журналистика білен де тығыз бейленген. Біз қазір де оның ижадына тоянабыз. Для меня эту премию очень важных. Қонақлар йылдағы ша көркем ғадет бойынша Державин хайкәліне шешек салдылар. Лайышта оның есімі білә аталған ауыл, мәктеп, музей һәм урам бар. Қай ғына да ол болмады, ол үзіншелігін сақлады. Һәм ол үз принцип бар білән яшәді. Һәм менімше бүгінгі күнде ол бу сыйфаты бик мөһим. Державин народының герба. Шушы гербта безнең ярым ай белән урак сүрәтләнгән. Алар безгә Державинның тамыры татардан чыкканын күрсәтә. 2017 елда мәдәният ил күләм проекты буенча Гавриил Державин исемендәге музей булдырганнар. Монда аның тормыш юлы һәм иҗаты белән бәйле бик күп истәлекләр саклана. Мәсәлән, шагыйрь генә түгел, Россия империясының юстиция министры буларак тарихка кереп калуы, татар мырзасы Бәхрәм Ибраһим нәселеннән булуы турында мәгълүмәт тупланган. Державинның туыннан хәзер Шырға қадар біз аны шейтіп, бүйік күші етіп көрсету турында сөйлейбіз. Табиғат залында біздің инновацион методлар қолданылған. Онда балама, ұлы күшімі, карточкіні қояды считывательге. Оннан шыға біздің интерактив рәуіште хайван, құш. Юбилейға музейіні яңартқанлар мұнда қазір 7 зал ішілі. Оларының борысы да монофонлар білен жиһазландырылған. Құлақшын киіп, тарихи экспонатлар турында тыңлап жүруге бола. Балалар үшін залда хайуандар дүниесі білен мультимедиалы экран аша танышырға бола. А потом там еще снимал, фотографировал. Яңартылған музей ешілер үшін қызықлы болыр деймінда ішлеушілер, демек келушілер туған яқ тарихы білен танышу білен бір реттен Гавриил Державин кібік ил көлемінде танылған шәхіз хақында көбірек біле алашақ. Хинзиле Хусейнова, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Жер аша милләтне һәм телне саклыйлары бүген Казанда болашақ жері бәйгесенең 4-нче сезонында җиңүчеләрне билгеләделәр. Бу конкурсына Шаян ТВ телеканалы Татарстан рәисе каршындагы туган телләрне саклау комиссиясе белән берлектә гамәлгә куя. Уртак максатлары татар телендә балалар җырлары иҗат итү һәм авторларны барлау. Быел бәйгегә 100 җыр җибәрелгән, җиңүчеләрне котларга Марат Әхмәтов килде. Hey,
Туслық турындағы бұжер ұзған ел балашақ жүрі конкурсында жиңой олаған. Оңы заман шаран жұровқы ясағаннар, профессионал клип түшіргеннер, концертларда башқарғаннар. Қысқасы жер еші. Туслар күр! Бұл бәйгі 4-ші топқыр ұздырылды. Онда балалар үшін тотар тілінде жырлар язушы авторлар қотнаша. Марат Низамов һәм Илмира Нуруллина обый білен сіңіл. Олар бүгін жиңушілер ретінде біргәліп поезд есімлі жыр язғаннар. Жыр башланды менім ұлымнан. Бір ешерім вақытында ол мен әңгіл сұрайды. Мен оны иқуатқанда әне, мен көбірек жырлар жырлалы машина турында, корабль турында, поезд турында, самолет турында. Шерін ұқыдым да, байын аудым да, башқа кірен кейіні әкірлеп ойнап жырлы башладым енді, шоянығы яздым да, әлмерге жібердім. Конкурсқа түрлі авторлардан 100-ден артық жыр келген 3 тур дауамында сойланып, финалға бар тек ең яқшы бишігіне шыға. Бүгін жеңушілеріні Марат Ахметов бөлекледі. Жеңушілерінің һәр бірсіне 50 мың сум ақша тапшырылды. Олар арасында һәвәскерлер де, мәдәният дөньясында үзен танытқан авторлар да бар. Үзен шушы балалар халәтенә кереп, шушы яшьтәге бала булып, уйларға фикер йөртерге син тиешсің. Балалар өчен заманча җырлар кирәк. Заманча ритмнарга, заманча аранжировкалар белән җырлыйсы килә аларның да. Шуңа күрә бүгенге балалар җырлары язучыларга бик тәләпләр зур. Быйыл бәйгегә Башкортстаннан да гаризалар җибәргәннәр. Гөлнара Рәшитова өлкәннәр өчен язылган 1 меңнән артык җыр сүзләре авторы. Халык теленнән төшмәүче туган як һәм кызыл розаларны да ул иҗат иткән. Шаянты боздырған конкурс аны балалар өчен дә җырлар язарга әтәрә. Моңа кадәрлек өлкәннәр өчен генә яза торган идем. Хәзер инде Шаянтованы улым карарга яраткачтын бик кат итеп. Балакалар каналында яратам үземдә карарга. Конкурс Татарстан рәисе қоршындағы туған тілдерді сақтау комиссиясы ярдәме белән уздырыла. 4 ел дәвамында балалар өчен татар тілендә 20 яңа җыр язылған. Марат Әхмәтов аларның һәр татар гаиләсенә, балалар бакчаларына, мәктәпләргә барып җитүе кирәк ди. Матур проектларыбызның берсе, гомумән безнең Яңа ғасыр каналы белән 10-дән артык проектыбыз бар. Чөнки бик зур аудитория һәм милләттәшләребез безнең каналыбызны бик теләп карыйлар. Дәвам ителергә тиеш. Безнең әлеге җиңү яулаган 20 җыр белән туктарга ярамый. Ул 10 еллар дәвамында киләчәктә дә һәр елны андый менә җиңүчеләр туып торарга тиеш. Әгәр дә лайыклы җырлар күбрәк икән, ул 5 белән генә дә калмаска мөмкин. Чөнки аның белән генә вакланмабыз, без чарасын табабыз. Һәм киләчәгебезне өмет итеп күрергә телибез. Балалар җырлар жанры біраз ғана теге шеңіп бітіп барады. Мына қазір әлхамдулилла яңадан яңа сулыш алды. Бұл милләтнең бір шундай теге юлдызы болып шыға. Мына бу конкурс қазір. Мен аңа бик шанам, мен аңа бик шатам, һәм мен аңа бик шатланам, чөнки мен киләчәкне күрәм. Мына балалар җырлары, анасы бабалар җырлап үсеп, анасы зурлар да булачак, гаиләләр булачак. Мен шулай итеп зур итеп күрәм мен аны. Бу бәйгедә сайлап алынган җырларны Шаян ТВ-ның Сәйлән фестивале җиңүчеләре башкарачак. Аларның һәр берсенә аранжировка ясала, клип төшерәчәкләр. Моннан тыш иҗат җимешләрен бер җыентыкка туплап та чыгарырга ниятлиләр. Илгиш Шакуров, Гадил Миндубаев, Яңа ғасыр каналы. Бүгін Петрович районында медиа сабантуй ұйыштырдылар. Мәйданға матбуғат қызметкерлері жиылды. Ғадетте журналистар мындай бейрәмнәр вақытында іште бұла репортаж ясай, фотоға түшіре, мәқәлә язалары, студияда хәбәрләр алып баралар. Бүгін қалам микрофонларына шитке қойып өздері сабантуй ясадылар. Бар республикадан тат медиа составында қызмет қойышы 600-ден қалам иелері келген. Петреш бүгін бүтін республикадан қунақ қабыл етті. Матбуғат сабантуын оларның редакциясы ашып жіберді. Мейданға район әлемін көтеріп шықтылар. Біздің үшін мына шушы журналистлар сабантуы деген традиция барлыққа келуінің башлаңышында тұру бик зур дәреже, һәм біз бик шатланып бүгін өзіміздің коллегаларыбызны қабыл еттік бүтін республикадан. Мына инде бәйрәм башланып китте. Хәзер бер нәҗү яласын башкаралар. Һәр бер редакция истәлекле бүләкләр әзерләгән. Сыңыннан инде аларны уеннарда актив катнашучыларга тапшырачаклар. Ой, рәхмәт!
Стат медианың 70 филиалы бар, оңа 98 газет, 79 сайт, 19 телеканал хам 17 журнал кере. Олар татар, рус, чуваш хам утмурт тілдерінде ішлі. Шул рәушілі республикада яшаушы халықларға туған тілде мәглумат жеткерелер. Көмәкләшіп, оралашып, бір-бірізіне көрек, кімнің оңышларынан бөлішіп, барышмаған ішлеріні сөйлешіп, келішіп. Журналистар алар хәр вакытта кадр артында калалар, алар бәйрәмне сүрәтлиләр, ләкин катнашмыйлар. Шуңа уйладык инде менә үзебезнең дә безнең бәйрәм булырга тиеш, бөтен журналистларны елга бер җыеп, бөтен республиканың җыеп бәйрәм үткәрү. Кайбер журналистлар бәйрәмдә катнашырга да аның турында репортаж әзерләргә дә өлгерә. 40 ел шушы фотоаппаратны тартып жүрем мен, ауыр булса да, шуңа күрә бу саматуй күрешләрендә тарихка кертеп калдырмыйча мөмкин булмады. Милли уеннарда катнашу өчен чират җыелды, яңа ярышлар да бар. Менә монда аякларына зур ботинка киеп йөгерәләр, монда кошык белән су ташыйлар. Һәр бер уенда катнашырга дип тырышабыз, чөнки кызларның да кәефләре бик әйбәт, спортивны дип әйтерек. Сөмбикә журналында эшләүче Шулпан белән капшы киеп йөгерәчәкбез, ике Шулпан йөгерә карап торыгыз. Гер күтәрүдә кызлар да калышмый. Әтәш тату буенча сарманлылар җитез булып чыкты. Соңгы моментта гына ишеттем, буласын. Катнашырга булдым. Һәм менә тоттым. Милли крештә моңарчы бер тапкырда крешмәгән журналистлар бил алышты. Җиңүчегә тәкә әзерләнгән, актив редакцияләргә телефон, ноутбук һәм компьютер тапшырылачак. Питрәш районыннан Шулпан Касымова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Жұмға хабарлары шундай болды, қазір рекламадан соң хава тұрыш тұрында мәғлімет оңышлар сізге. Купи квартиру в Елабуге прямо у застройщика. Жилой комплекс «Звездный». Удобное расположение, хорошая инфраструктура, комфорт для больших и маленьких жителей. В аптеках «Фармленд» летняя фишка. Покупай в «Фармленде», получай фишки, обменивай на подарки. Подробности в аптеках и на сайте farmland.ru. Лето, жара. Насладитесь сочной ликвидацией в сети ювелирных салонов «Яхан». Насыщенные краски рубинов, сапфиров и изумрудов, сияние бриллиантов и золота со скидкой до 60%. Проведите лето со вкусом. «Яхант» рады удивлять. Этим летом смотри, чувствуй, радуйся. Все будет хорошо. В торговые и складские объекты Казани требуются охранники без лицензии. Телефон 8-905-015-43-68. Премиальные внедорожники «Ксид» – это технологии, комфорт и уверенность на дороге. Только в июле с выгодой до 670 тысяч рублей. Пройдите тест-драйв на Чуйкова 54Б. Звоните 207-2080. Хөрмәтле қарындашлар, татарстанлылар, 25-ші Петрау Крәшін Мәдениет Республика фестивалі сізіні ұнытылмаслық хис кешірішлер жерға шақыра. 15-ші июл, кешкі сағат 5-те Мамадыш районы жүреуының тұрлау аланында сізіні Петрауға күтәбіз. Эфирда хава тырышы чыгарылышы. Киләсе минутларда тулырак танышырбыз. Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет, касса хезмәте, кредит, банк гарантияләре һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Яндекс погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк, көнчыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда болытлы һава, яуын-төшем ихтималы зур түгел. Температура көндез якынча 23 градус җылы, төнлә 12 градуска кадәр. Төньяк, көнчыгыш, Түбән Кама, Яршаулы, Алабугада һава температурасы 24 градуска кадәр күтәреләчәк. Төнлә уртача плюс 13 градус. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевский да алмашынучан болытлы һава урыны белән яңгырлар фаразлана. Көндез уртача температура плюс 22 градус, төнлә монда да 13 градуска кадәр җылы. Төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта болытлы һава көндез якынча температура 22 градус җылы, төнлә плюс 11 градус.
Кыньяк кын батыш, былғар буашу прәледау машинушан бұлықылы. Күндіз яқынша температура 24 градус жылы, түнлі 14 градусқа қадар. Шистай, әлімет, мамадышта шулайық бұлықлы. Күндіз орташа температура 25 градус жылы, түнлі плюс 13 градус. Екшәмбі температура біраз түшәшек, яуым түшім фаразланмай. Башқалабыз Қазандау машинушан бұлықлы қауа күндіз 25 градусқа қадар жылы. Түнлі яқынша температура плюс 14 градус. Жел орташа тезлікте. Атмосфера басымы түрікіміш бағанасының 747 миллиметрін тәшкілейді. Хауаның шағыш тұрмашадымлылығы 54%. Жерінің магнит қаратынаш –